Яңа ел бәйрәмнәре күңелле үтсен өчен 3 шарт кирәк. Мул табын, җыр телле кунаклар һәм кайнар мунча ташы. Тәмле көрәштә кунакта Татарстанның халык артисты Кабатланмас Гамил Асхадулла һәм Мунча ташы театры артисты Рөстәм Хәсәнов булачак. 7 гыйнвар көндезге 11-дә ТМТV каналында тәмле көрәш карыйбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.